Ошо көндәрдә Нукай авыл биләмәһенә ингән Түкәт авылында мәсет асу тантанаһы булып узды. Сарала, Түкәт һәм Бустыбай авылдары халкы, ситтән кайткан авылдаштар һәм сакырылган кунактар катнашты. Мәртәбәле сараны урындагылар күптән көтеп алдылар. Әйтергә кирәк, мәсеткә заманыбыз әүлияһе Шамигыл хәлфә исеме бирелүе лә юкка түгелдер. Байрам мәле башлануга мәсет эсенә халык һыймай башланы. Һәр кунак үз хәйре бүләге менән килгән. Изге теләктәрдән, дугалардан һугарылган байрам көнендә олыһы ла кесеһе лә бар ине. Мурак авылдан килүсе кунактар район хакимият башлыгының сәламдәрен еткерделәр. Азамат Закария улы үз чыгышында авылдарыбызда мәсеттәр асылуы халыкты бергә тупларга, дөрес тормыш юлына аяк батырга зур этәргез булып тора дип белдерде. Бынан бер ары вакыт элек мәсет үз ишектәрен халыкка ачкан инде ди Шамигыл исемендәге мәсет имам-хатибы Хыббулла Нурулла улы Бикбаев. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хәерле, бүген бигрәк тантаналы көн. Мәсет безнең картайдан исеме белән аталган битендә Шамигыл исемендәге мәсет Түкәт авылында асабыз һәм Бустыбай авылында халкы белән. Һәм дә инде без бигрәк рәхмәтлебез район хакимияте башлыгы Гайса Гыйлметдин улына, алның ыңгай ризалык бирүенә, ошо булган башлангыч мәктәпте мәсет итеп алуга. Һәм дә инде без халык белән җыелышып, Корбан байрамы көне корбан аштары ашап, аятлар укыгандан соң инде без ният кылдык инде манара төзергә ошо мәсеткә, һәм инде тиз аралагына төзүчеләр табып, тиз аралагына манара төзенек. Һәм дә инде ошо байрамга өлгөртергә тырыштык, һәм мына бүген күреп торагыз мәсет асу тантанаһын. Манарага халык йыйды максат. Халыктан йыйды һәм Сәлия Шәрифянаның ярдәме белән ул да аксалата матди ярдәм күрәтте һәм шуның аксалары белән төзенек. Ал эш хакын ала кирәк бит инде, строй материалга ала кирәк. Аларның ярдәме белән, халыктан ярдәм белән нидә кемгә генә барһаң да ярдәм кылырга әзер тордылар, Түкәт халкыла, Бустыбай халкыла. Һәм инде шул Корбан байрамынан алып без юма үткәрәбез бит инде, юмала гелгенә катнашалар, кеше күпләп кенә булалар, әлхәмдүлиллаһ. Һәм дә инде алдыла ошо мәсеттең ишеге һәр вакыт асык булыр дип уйлыйбыз инде, гелгенә азан яңгырап тор авылда. Шулай ысанс белдерәбез. Манара төзелеп беткәс, бина мәсет төсен алган тиргә була. Әлбиттә, киләсәктә был изге Аллаһ йорты буш тормас. Халык иманга, дингә якын булырга тырышыр дигән өметтә калабыз дип белдерде сарала сыгыш яһаучылар.